Тіпсін, папка менің қолға келсін. Жейсің сен? Абракадабра, міне папканы өзімнің қолда болсын үшін тырышамын бит қазір. Тылсым курсларына ери башладым. Кім алып барайын даларына? Акапиан ба, коперділ? Yok енді өзіміздің татар егіті. Кім енді ол? Рамил Хайреддинов деген еш талантлы жыршы. Тіпсін. Бұл менен. Рамилнің өзін чақырырға керек. Сәлемсіз, қадірлі достар. Гонг ТВ каналында йылдызлы олашық тапшыруы. Һәм біз аның алып барушылары Артем Пискунов, һәм Резида Саляхова. Бүгін қонақта Рамил Хайретдинов. Тіпсін, Рамил биреде болсын. Астағфирулла, Рамил қара бит. Сәлем. Сенің тігі тылсым биттіз кетірді сені мұнда. Сенің курстарын бекерді мейті. Мен қой келбектімсің, мен аңрамадым. Сен йылдызлы олашық тапшыруында Гонг ТВ каналы бұл. Сен әлігіне ауылда рахат беріп, дәвәненің тәмлі қимақлары білен шейшіп отырайдым. Кештімден ме? Мұншаға жинайдым, кештім білен. Рахаттары мұнша кірге. Тамашашыларыңа сәлем айт. Исәмісіз қайылы кештер. Нешік қаларың, Рамил? Аллаға шүкір әйбет, көтеріңкі кәйфі, борда әйбет. Әбилерді бұлға шейбеттің Әйбет, Біз сені жыршы, алып барушы боларақ білеміз ғой, мен сен шындай позитивчик. Тағын ненде яқшы сифатларың бар, оңай сифатларың санап кетелі. Өзім тұрында башта шиғыр юллары білен айтып кетейм әлі. Тілім тілге йығып тұрмай, yüzüm күләш, гіл шаян, бар білгенім сәхнелерде сөйлеуде сөйлеу хаман. Сөйлеп арғаш жыр сузам, қазан малаймен. Тыйнақ татар сүз ұстасы Рамил Хайретдинов мен. Менә шулай. Мене де өзім... Авторы кім бұл сөздерінің? Рамил Хайретдинов өзі. Ой, сен бит әлі шағир де екенсің. Аллаға Күйлерді язасың ба? Күйлер yazmıyorum, но шиғырлар yazам. Почти автор башқарушы. Так, ярар, әзірек ғойдан білен таныштырып өтсін, ялғышмасам 2 бала әтесі? Мен үйленген 4 яшық қызым бар, Әмиле бар, Аллаға шүкір. 1 яшық олым Салават бар. Яратқан хатырым бар, Рамиле есімлі барда әйбет. Сіз Рамиле? Бик бар келгенсіз. Фәрин. Біз бүгін сенің мына яшау рәхат клибін тәқдим етешек біз енді тамашашыларға. Мына сеніңше яшау ғума мына шындай кризислы вақытта, санкциялар вақытында яшау рәхат мә, Рамил? Дұрысыңын әйткенде біздің елде кризис біткәне де жоқ. Ғымыр бойы кризис, ғымыр бойы санкция. Шуңа күрә әгерде көңілің кең болса, менің фикірімше, яшау да рәхат, тұру да рәхат, әшәген кішәге да рәхат енді ол. Кішілер бәйрем етсін, самый главный. Әлбәтті, кішілер тойларын үткәрсендер, көңіл ашсындар, концертларға келсендер. Шол шырақта біздің яшау біз рәхат болашақ алла біз. Біздің татар халқы көңіл ашырға, жырларға берге ярата. Шуңа күрә менің фикірімше, біздің ішіміз бір қашында бітмейшек алла біз. Демек, яшау рәхат. Аллаға шүкір рәхат, шүкір етсең рәхат. Шулай. Яшау рәхат. Бұрын заманда түгел, 21-ші ғасырда яшәгәнді бір егіт. Қазан арты, қырлайда оқ дейсіз ме? Yok шул, нәк Қазан үзәгінде. Институтта оқығанда оқ, яшьтәшләреннән ғилеме белән айырылып тұрған bu егет китаплар оқырға яратқан. Әкият сөйләп йөрмәсә дә, әкиятләргә бик ышанучан булган. Әллә шугамы, әллә башка сәбәпләр аркасындамы, ул китапханәгә эшкә урнашкан. Киштәдәге бер китапны калдырмыйча, барысын да укып чыккан. Хәтта күбесен яттан да белгән. Көннәрнең берсендә ул әле моңарчы кулга алынмаган, китапханәдә бер исемлектә дә булмаган китапка тап була. Сәйер китап булып чыга ул. Укып та, карап та булмый. Ләкин белем йортларын югары билгеләр белән тамамлаган егет җаен тиз таба. Аның эчтәлеген белү өчен бу әкияттә яшәп карарга кирәк икән. Анда яшәүләре бик рәхәт. Nazına türünün məhəbbət kütkənləri Məhəbbətin tabalmışa var gümür itkenləri Var şuluslar var ələ Dünya kimge tar ələ
Mal mülketi bundan bulsa yaşam kişi var hele Bar şulluslar var hele Dünya kimge tar hele Mal mülketi bundan bulsa yaşam kişi var hele O ersiz yigitni eshitmasdan zindonga uzatыңыз. Yep yaş geliş yalğız gına Dünyani kitkenleri Məhəbbətin tatmışa dünyadan kitkenleri Bar şuluslar var hele Dünya kimge tar hele Mal mülketi bundan bulsa yaşam kişi var hele Bar şuluslar var hele Dünya kimge tar hele Mal mülketi bundan bulsa yaşam kişi var hele Agar da birer tılsım bilen meni şok qilib alsang, qizimni senga berem. Патшадан мұндай әмір алып, егет хафаға түші. Әкиет бит бу дип, үзін тынычландырып та қарый. Шулай булып шыға да, мұнда нәрсәгенә эшләсәң дә, барысы да қолдан килә бит. Ә күңеле үзенә урын таба алмыйча, патша кызын сагына. Таң аттыгына дигәндә, башына бер уй килә. Сөйләп китимме? Юк, туктале. Үз күзләрегез белән күреп калыгыз. Аннары булмаганны сөйләмә дип теңкәгә тиярсез. Malla bulur var da bulur məhəbbət tapılır mı? Məhəbbətsiz bu dünyada yaşam rahat bulur mu? Barşulluslar var elə, dünya kimge tar elə? Mal mülketi bundan bulsa yaşam kişi var elə? Barşulluslar var elə, dünya kimge tar elə? Mal mülketi bundan bulsa yaşam kişi var elə? Hoppa! Barşulluslar var elə, dünya kimge tar elə? Mal mülketi bundan bulsa yaşam kişi var elə? Barşulluslar var elə, dünya kimge tar elə? Mal mülketi bundan bulsa yaşam kişi var elə? Mal mülketi bundan bulsa yaşam kişi var elə? Mal mülketi bundan bulsa yaşam kişi var elə? Bunları bulsa yaşam kişi var elə Бик күңелле клип килеп чыккан бит әле бу. Менә дигән сюжетлы. Нинди генә артистлар юк әле, шуны Шулай, яра артистлардан соңрак. Менә клибыңда син патша кызына өйләнәсең бит инде. Хан кияү буласың. Ничексең? Менә әгәр дә тормышта шундый мөмкинлек булса, син әлеге мөмкинлек белән файдаланыр идеңме? Дәрәҗәң бар, байлыгың муеннан, акчаң бар, эшлисе юк, түшәмгә төкереп ятасың. Минемчә алай дөрес түгел. Мин үзем бу тормышта барлык максатларга үзем ирешергә ияләшкән. Бала чактан ук мин әтияни җилкәсендә дә үсмәдем, Аллага шөкер. Гел үзем тырышып, шуңа күрә инде минем фикеремчә кемнеңдер байлыгында шуны кулланып яшәү алай минемчә түгел. Эшләп ашарга кирәк. Шын ирләр сүзе бу. Шын ирләр сүзе эшләп ашарга. Чөнки ул барбер аннарсын, әгәр дә синең хатын кызның, әгәр дә синең хатыныңның, хатының әтисенең, атасының байлыгында яшәсәң, ул көннән бер көнне барыбер күзгә әйтәләр, биткә әйтәләр аны. Иң әйбәте үзең эшләргә, аннарсын рәхәтләнеп, Бер şey аласың, шуны хәл эшләргә. Горурлары әйтергә бу минем үземнең эшләгән. Молодец, бу шын ират сүзе. Афәрин. Инде менә артистларга килгәндә, Эшләргә дигәндә, менә клибыңда бик танылган артистлар уйныйлар. Бик күп кенә артистлар клипларында, күп җырчылар клипларында андый артистларны төшереп бетерә алмый. Димәк, эшләр бара, синең ничек җыеп бетерәлдең шундый бик
Йылдызлы состав. Йылдызлы составны. Ну, иң беренче чиратта инде безнең патша ролен сайлаганда без инде әлбәттә иң дәрәҗәле, иң данлыклы безнең барлык татар дөньясы белә торган Раул Аби Шәрәфиевне чакырга булдык. Аллага шөкер, инде аның тормыш иптәше белән без инде әйбәт мөгамәләдә, аның белән сөйләштек, арадан сораштык. Раул Аби бакчада эшләвенә карамастан вакытын тапты, иртүк килде. Biz аны матур итеп каршы алдык, матур итеп көне буе клипка төштек, ашадык, эчтек, аннан соң инде Комган келем. бик әйбәт, аңа бик зур рәхмәт, ул безнең һәрбер әйткән сүзен дә тыңлады, үзенең шундый олы башын кече итеп килде, миңа бик рәхмәтлемен. Минем уйлавымча, бу клипның 50% уңышыннан артыгы нәкъ менә Раул Аби Шәрәфиевнең катнашуында. Аннан соң инде патша кызын уйлаганда, инде әлбәттә без инде озак уйладык, озак сайладык. Хәзер бит инде яшь артисткалар арасында иң популяр, иң шибәр кызларның берсе Гүзәл Галиуллина. Без әлбәттә инде Ризаны чакырмакчы идек. Әмма ләкин анда мәхәббәт уйнарга кирәк. Соң мин бит актриса, мин син көнчел, алдалы итәк, алдагы көннәргә белеп куй, ул көнче түгел, мин мәхәббәт уйнарга әзер, Риза. Артем көнләшер дип курыктым, чөнки акчашкаларда сонда бик каты көнләшкән дип ишеттек без аны. Шуңа күрә Ялган. Без шаулатта инде шуңа күрә инде Гүзәл Галиуллина, ну дөресен әйткәндә, дөрестән дә Гүзәлнең бик уйнавын бик тә яратам. Уңышлы сайлагансыз. Бик тә Җиңәҗтер уйныйм. Үзен дә яратам, Аллага шөкер, ул аның иҗатында яратам. Әле ул безнең якташыбыз да икән, бу районнан икән. Без аннан соң белдек. Менә кайда күмелгән ул? Эт кайда күмелгән? Гомумән алганда безнең клип ул Буа районының клибы дисәң дә була. Чөнки Раул Аби Шәрәфиевтән башка bütün артистлар, bütün кешеләр Әлбәттә кадр артындагы тавыш ишетелә, бик таныш тавыш. Ул турыда да әйтеп кит. Рәшит Аби Сабиров, аңа да әлбәттә бик зур рәхмәт, аңа шалтыраттым, дусларым аркылы аңа чыктым. Шул ук вакытта ризалашты, шул ук вакытта киләм дип әйтте. Билгеле вакытын билгеләдек, ул килде, Аллага шөкер, бик зур рәхмәт, бик кызыклы итеп төшерде. Шулай ук үз фикерләрен әйтте, шулай ук үзенең кызыклы, оригинал, кабатланмас тавышы белән яздырды. Аңа бик зур рәхмәт, иксез-чиксез менә Раул Аби Шәрәфиев, Рәшит Аби Сабиров, Гүзәл Галиуллина, аларга бик зур рәхмәт. Әлбәттә инде бу җырны яздырганда да бик зур рәхмәт әйтәсем килә минем якын дустым Илфат Шаиховка, Салават җыр театрының баянчысы. Башыннан ахырга хәтле җыр сайлаудан алып, җырны яздырудан алып, аранжировкадан алып, bütün эшләрендә ул алып барды. Аңа бик зур рәхмәтлемен. Әгәр дә ул ярдәм итмәгән булса, алай әйбәт чыкмаган булыр иде. Клипны төшергән команда турында да бер-ике сүз. Менә нәкъ шуны шуңа бара идем инде. Әлбәттә инде якын дустым Айдар Шаймардановка бик зур рәхмәт. Ул җиренә җиткереп эшләде. Төрле хәлләр булды. Ул бик тә сабыр итте. Мин шундый кеше, әгәр дә мин эшләгәндә бөтенләй бер конкретны булырга тиеш, теге шулай җентекләп эшләргә тырышам. Ул сабыр итте. Аңа бик зур рәхмәт. Тагын бер тапкыр. Ул үзе дә җентекләп эшли, бик җаваплы карый эшенә, шуңа күрә сез бик туры килгәнсез, молодцы. Бик тә җаваплы карый, әмма ләкин Ләкин шушындый зыялы артистларны чакыру бит инде бушка төшмәгән. Бер кесәң түзде инде. Мин шуны әйтә алам. Бу тормышта 100 мең акчаң булганчы 100 дустың булуы. Раул абыйның хатыны белән бик яхшы мөгамәләдә дидез. Сез ничек туганнармы, дуслармы? Туганнар түгел, дуслар. Юбилейын алып баргансыңдыр бәлки? Юк. Шулай мин үзем театрдан чит кеше түгел, мин үзем дә театрны бик яратам, үзем дә бала чактан ук театрда уйнарга хыялланган кеше. Шуңа күрә инде дөресен әйткәндә, мәктәптә укыганда Халил абый Мәхмүтов дигән инде хәзер мәрхүм Татарстанның халык артисты, ул мине театр сәнгатенә мәхәббәт уятты. Син 73-нче мәктәптә укыдыңмы әллә? Нәкъ шулай. 73-нче мәктәпне мин тәмамладым. Шунда укыганда инде ул безне бик тә әйбәтләп укытты. Барлык театраль спектакльләрдә, постановкаларда без катнашып, шәһәр күләмендә, республика күләмендә гел беренче урынны ала идек. Әлдермештән Әлмәндәр, Банкрот, башка спектакльләрне куеп, аннан соң инде татар егетенә катнашып. Татар егете бик
Киң талантсың, киң талант иясе. Театрны да ярата, җырлый, алып бара. Яра без клиптан җырга китмик. Инде клип төшерелгән, клип бик матур, әле бит клип матур, клип артында кадр артында калган Сәхнәләр, үзекләр бар. Әйдәгез шуңа күз салыйк. Әйдәгез. Кәләшне яулап алу өчен егетләр ниләр эшләр иде? Чәчәкләр, матур сүзләр, шигырьләр һәм башкасы. Бер төрлелек бар кешедә. Дөрес, хәзерге заманда нәрсә беләндер шаккат тору бөтенләй дә авыр. Юк, без фәлсәфәгә бирешмәдек. Без шулай Рамил Хәйретдиновка клип төшерәбез. Гадәти ситуациядә түгел. Рамилгә хан кызын яулап алу өчен тылсым күрсәтергә кирәк булачак. Падишах шундый шарт куя. Әлбәттә, тылсымны булдырырга без бергәләп ярдәм итәбез. Эштәлек хакында тулырак клипның режиссеры, операторы, сценарий авторы Айдар Шаймарданов сөйләде. Бүген без зур төшерү площадкасында biz Рамил Хәйретдиновка аның тәүге клибын төшерәбез. Әлбәттә, эш бүген бик каты булачак, ничек дигәндә, чөнки без тарихи вакыйгаларга нигезләнеп, иштәлекле, шул ук вакытта күңелле мәҗлес клибы ясарга алындык. Хәзер Әгәр дә берәр тылсым белән мине шаккаттыра алсаң, кызымны сиңа бирәм. Клипта катнашучы артистларыбыз да гади генә түгел, алар Рауил Шәрәфиев, ул РСФСРның халык артисты, күп кенә еллар театрда эшләп инде төрле образларга кергән кеше. Ул бүгенге көндә падишах, патша ролен башкарачак һәм инде әлбәттә Рамил Хәйретдиновны төрле ысуллар белән сынап караячак, чөнки клипның эштәлегенә килгәндә Рамил вакыт машинасына эләгеп, үзенең тылсымы аркасында ул нәкъ менә патша сараена килеп эләгә һәм инде патшаны үзенең тылсымнары белән шаккаттырмакчы була. Ләкин андый гына тылсымнарны күргән патша әлбәттә инде Рамилнең зинданга илтеп яптырта һәм әгәр дә моңарчы күрелмәгән тылсым күрсәтсәң генә, мин сине исән калдырам һәм үземнең кызымны сиңа ышанып тапшырам гомерлеккә ди. Иштәлек инде кызыклы булырга ошаган, Алла бирсә, без инде аны башкарып чыгырбыз. Шулай итеп без эшне башлыйбыз. Чыннан да клипның актерлар составы бик көчле. Галиәскәр Камал, Кәрим Тинчурин театрлары, Казан кичләре бию ансамбле артистлары гаҗәеп рольләр башкара. Профессионаллар белән эшләү сыйфатта уңай чагыла. Актерлар камерага да ияләшкән, үз вазифаларын да яхшы аңлый. Төп рольләрнең берсен билгеле булганча Россиянең халык артисты Габдулла Тукай премиясе лауреаты Рауил Шәрәфиев башкара. Вот. Настоящий. Натуральный. Ай! Сикер бакка. Барлык регалияләренә, дәрәҗәсенә дә карамастан Рауил абый гади, сабыр, эшкерсез аралаша. Бу клипның герое эләгә үткән заманга. Ханнар дөньясына барып эләгә инде, патшалар дөньясына. Шунда бу ханның кызы җегеткә, безнең героебызга Рамилгә үлеп гашык була инде, саргая башлый. Ләкин хан бит, минлек көчле, ул элекке ханнар гына түгел, хәзергеләр дә хан булса шактый. Һәм хандай килде китте җегеткә генә үтеп барышлый төрле әтерәгәләмгә генә бирәсе килми бит кызны. Оннан аны кызына гашык булган өчен инде ачуыннан зинданга җавап куя. Әйтә, әгәр дә мине шаккатырлык берәр тылсым эшли алсаң, бирәм кызымны ди. Аму инде аны хәзерге заманга алып кайтып, шушы заманны күрсәтә дә аны тылсым итеп. Һәм хан әлбәттә монда шакката тел шартлата да, бүрә тылсым ышандыра, һәм Аллага тапшырып кызны җегеткә бирә.
Рауль Шәрәфиев дистәләгән еллар театр сәхнәсендә бихисап рольләр башкарган. Кино өлкәсендә дә абруй казанган актер. Татар рус эстрадасының танылган җырчылары да клипларда төшергә аны чакырып кына тора. Мәртәбәле шәхеснең Рамил Хәйретдинов клипында катнашуы юкка түгел дип уйлыйбыз. Рауль әфәнденең театр турындагы фикерләрен, яшьләр иҗатына карата мөнәсәбәтен үзеннән белдек. Кайбер нәрсәләрне теге яңалык кертә башлыйсың яшьләр. Олылар гаҗәпләнеп карыйлар бу нәрсә эшли дип. Хәзер без яшьләргә бераз гаҗәпләнеп карайбыз. Бу нинди театр, безнең театр түгел дип, менә без үзбез консерваторга әйләнеп барабыз инде. Дөнья үзгәрә, шуңа күрә эстетика да үзгәрә. Шуңа күнегергә туры килә. Хәзер безгә дә инде яңа эстетикага җайлашырга туры килә. Мәсәлән, без элеккеге язмаларны тыңласак яки карасак артистларның, кайберләре бигрәк тә ничектер примитив сыман тоелганнары була. Хәзерге яшьләр бит алар шактый җылгырлар, безнең сыман мукыт түгел, ни түгел, алар башка заман кирәк, уенда башка кирәк. Әлбәттә, менә безнең замандагы театрдан айырмалар буларак хәзерге театр яшьләре, алар хәрәкәт мәсьәләсендә бездән алгарак киткәннәр. Алар җәһәтрәк хәрәкәтләнәләр, төрле кульбитларда ниләр дә эшли алмыйм. Мин мәсәлән эшли алмадым, гомер буе кызыктым. Мин шундый эшли алсам, минем физик мөмкинлекләрем булса, бездән өйрәтмәделәр аңа мәтәл сыгатып китеп, кульбит ясап китәргә шатлыктан мөмкин. Әзерме? Әзер. Киттек дә җыйбыз. Артист әгәр дә бөтенләй рольгә кирип китсә, аның уйнауның ләззәтен белә алмый. Ул ситтән үзен карап торырга һәм рәхәтләнергә тиеш генә. Хан кызы образын уйнаучы Гүзәл Галиуллина Кәрим Тинчурин театр актрисасы. Осталыгын төшерү вакытында тулайым ачып бирде. Матур образ тудыру клип уңышына бер адым бит. Аның да хис кичерешләре үзенчәлекле. Уйнаган роли турында ул канәгать бәяләмә бирде. Әлеге клипта мин зур дәүләтнең патшасының бердән-бер яраткан кызын уйныйм. Һәм инде менә минем героиням бер егеткә гашык була, әмма минем әтием каршы килә безнең мәхәббәтебезгә. Һәм инде без бергә булыр өчен ул безгә, ул минем сөйгән ярыма бер шарт куя. Син мине гаҗәпләндерсәң, мин сиңа яраткан кызымны кияүгә бирәчәкмен ди. Һәм инде менә минем яраткан сөйгән ярым төрле гаҗәпләндерерлек нәрсәләр уйлап табып, үз максатына ирешә. Һәм инде без бергә калабыз. Образга керү өчен төрле ысуллар бар. Мәсәлән, менә эчке дөнья һәм инде менә әлеге клипта да, мәсәлән, без матур костюмнар киеп, үзебезне нидер дәрәҗәдә менә шушы тылсымлы дөньяда хис итәбез. Һәм инде менә бу атмосферада үз итә. Шуңа күрә менә эчке дөньяга килсәң инде, мәсәлән, мин патша кызын уйнар өчен, әлбәттә үземне шундый бер кыз итеп хистәргә тиеш. Шундый матур дөньяда яшәүче, үз дәрәҗәсен белеп, тәрбия алган, укыган, шундый кыз булырга тиеш. Эчтәлеккә туры китереп сайлаган биналарда берничә. Ул зур сәүдә үзәге һәм туган авылым күңел ачу комплексы. Сәүдә үзәгендә барган төшерү процессы вакытында клип төркеме үзләренә игътибарны җәлеп итте. Байтып бизәлгән костюмнарда йөрүче актерларны фотографиягә, видеога да төшерделәр. Алар шул рәвешле күпләрнең кәефен күтәрүгә дә сәбәпче булды. Киттек җегетләр. Җылмайма инде, җылмайма. Син җылмайга тиштү? Кем? Ханнар булгач, аларның сакчылары да була. Безнең вәзирләр дә сынатмады. Без бүген клипта патшаның вәзирләре ролендә уйныйбыз. Без патшаны һәм аның кызын Рамилдән саклыйбыз. Без әзер. Әлеге клипта үз осталыкларын биючеләребез Айрат Загидуллин һәм Миләүшә Фазлыева күрсәтте. Алар бию буенча Рамилгә биргән дәресләре, аның белән танышу, аралашу вакытлары турында сөйләде. Манзара концертын әзерләгән вакытта ул безгә берничә тапкыр килеп китте. Без аның белән бию движениеләрен өйрәнеп алдык. Концертта биергә өчен бергәләп. Аннары бик тырыш малай, бик уңган малай.
яхшы әти кеше. Без аның белән инде күптәннән таныш. 11нче класста таныштык. Без аның белән татар егете конкурсында. Шуннан китте дә бер заманны Рамил шалтырата, менә Айрат хәлләр ничек? Нишләп ятасың? Син әле биисеңме дип сораулар белән әйтәм биим, нигә сорыйсың? Менә мин алып баручы булып эшли башладым әле, миңа биишләр кирәк ди. Аннары шулай китте, банкетларда бергә эшләп киттек, Аллаһка шөкер. Һәм менә әкренләп Рамилнең дәрәҗәсе күтәрелә башлады, концертларга чакыра башлады, клипларга чакыра башлады. Менә хәзер беренче клипын төшерәбез, Алла бирсә. Сен сау гына. Булай нәрсә әйтергә инде? Яхшы, гади кеше, молодец, тырышчан, эшчән. Безнең бит инде клип патша заманындагы вакыйгаларга нигезләнеп төшерелә. Шуңа дагы инде без шушы патша сараенда, хан сараендагы биючеләр вазифасын үтибез. Рамил бит инде ул безнең патша кызына гашыйк. Шуңа дагы инде аларның туй була һәм шул туйда инде без биебез, күңел ачабыз, җырлыйбыз дигәндәй. Рамилнең үзенә дә бар сөйкемлелеген эшкә җигеп, җиң сызганып эшләргә туры килде. Главное камерага обращение визуальный аның белән. Син әйтеп тор, аның белән булганда. Да, мин әйтәм. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Клип барышында ул хан алдында да баш ия саг астында да утыра, заманча тормышында күрсәтеп йөри. Бу тырышлыклар юкка китми. Рамил үз дигәненә ирешә. Сюжет ахырында гөрләтеп хан туе да уза. Дәртләнеп, җырлап биеп төшерелгән клип күңелле, ачык төсләргә бай килеп чыкты. Костюмнар купшылыгы ягыннан да калышмый. Клип җырны, җыр клипны тулыландырып тора. Без исә тылсымнар иленә сәяхәтнән шулайрак башкарып чыктык. Клипта ханны шаккатырасың, төрле тылсымнар белән. Тылсымнар. Үзең син тылсымнарга ышанасыңмы? Гомумән. Мен гомумән тылсымга ышанам, чөнки тормышта Берәр чемодан акча табарыңа ышанасыңмы? Ышанам. Аллаһка бер 100 миллион чыгуына. Әлбәттә ышанам, чөнки әгәрдә ул нәрсәгәдер ышансаң, шуңа тырышсаң, шул максатка ирешергә тырышсаң, минем фикеремчә ул тылсым үзеннән үзе килеп чыга. Фикерләр тормышка аша, космос аша дисең инде. Әлбәттә. Ә үзеңнең берәр нинди тылсым күрсәткәнең, тылсым булдырганың бармы? Бәлки менә синең бит бәбиләрең үсеп килә. Бәлки алар өчен Кыш бабай булып киенгәнсеңдер, яки алар йөргән балалар бакчасына Кыш бабай булып кергәнсеңдер. Булдымы шундый хәл? Кыш бабай булып кергәне булды инде. Мәктәптә укыганда да Кыш бабай булып йөрдек. Яңа ел җиткәндә инде балаларында шатландырыр өчен Кыш бабай булып йөрибез. Аллаһка шөкер, булай теге Кыш бабай тылсымчы дисәң, Кыш бабайга син әле һаман да ышанасың, әйме шушы яшеңә җитеп? мин Кыш бабайга ышанучы балалар бар икәненә ышанам. Алсы да әйбәт. Мәсәлән, без иртәгә менә шушы дус командабыз белән балыкка китәбез, димме? Сиңа алтын балык килеп чыга, алтын балык тотасың. Һәм ул синең 3 теләгеңне тормышка ашырырга әзер. Нинди 3 теләк? Иң беренче чиратта якыннарым, материаль байлык мөһим түгел бу тормышта. Якыннарым, дусларым, гаиләм исән сау булсын иң беренче чиратта. Икенче чиратта барыбыз да бергәләшеп бөтен туганнар белән, дуслар белән теге дөньяда җәннәткә керү. Барыбер. Бу тормыш кына түгел, теге тормышта бар әлбәттә. Икенчесе күңел һәм җан тынычлыгы булу димле. Теге дөнья турында уйлагач, димәк, бу дөньяда син бит инде гынахлар кылмаска тырышасыңдыр, әйме? Ничек? Намаздамы син? Ничек? Шул теманы бераз гына кыска гына. Ходай Тәгаләгә ышанам, Аллаһка шөкер. 5 вакыт намаз укырга тырышабыз. Диндән ерак кешеләр түгел, Аллаһка шөкер. Молодец, ярар. Ярар, менә тагын бер шундый кичкенә генә сынау. Синең өчен? Без клипка кагылышлы шундый блиц опрос үткәрәбез. Тиз-тиз син шул сорауларга тиз-тиз җавап бирергә тиешсең. Син бит инде клипта үзең төшкән, бөтен нечкәлекләрен беләсең. Инде көн сайын иртә белән торгач клибыңны карап сокланасың, куанасың. Күпме просмотр икәнен карыйсың. Сәлимә, карарга яратасыңмы менә клибыңны менә? Кайбер кеше, мин үземне телевизордан карарга бик яратмыйм. Мин үзем ямьсез булып күрәм. Мин үземнең җырлаганымны тыңларга яратмыйм, әмма дә ләкин карарга яратам. Бу клипны карарга яратам. Бу клипны чөнки анда Гүзәл Галиуллина уйный. Гүзәл Галиуллина уйламый, чөнки анда Рамил Шәрәфиев уйный. Әйбәт. Димәк, блиц опросны башлыйбыз. Син иң мөһиме уйлап тормыйча тиз-тиз җавап бирергә тиешсең.
Клип кемнең монологы белән башланып китә? Рашид Сабиров. Дөрес. Моңарчы кулга алынмаган, бер исемлеккә кертелмәгән серле китапның тышлыгы нинди төстә? Зәңгәр. Молодец. Җырлаганда кем аккомпаниатор булды? Илфат Шаихов. Дөрес. Патша кызы ролен башкарган Гүзәл Галиуллина кайсы театрдан? Тинчурин театрынан. Дөрес. Тылсым күрсәтергә патшаны кайда алып китәсең? Тылсым күрсәтергә алып китәм Суар Плаза дигән Сәүдә үзәгенә. Дөрес. Кигән шите нинди төсле? Кызыллы, аклы шундыйрак. Дөрес. Менә бит һәр җавапка дөрес, һәр сорауга Димәк, дөрес җавап. чынлап та көн сайын иртән карый клибын. Иртән карауда түгел, без чөнки бу клипны башыннан ахырына хәтле үзебез менә Айдар белән, режиссер белән бөтен нюансларны Бик җитди карадык. бик карадык. Үзем сайладым бөтен әйберне. Димәк, сорауларны дәвам итәбез. Монысы инде блиц опрос түгел, инде монысына уйлап җавап бирсәң дә була. Алып баручыларын тәкъдим итүче сайтта син бәяң турында кеше бәхетендә күп акча эшләргә ярамый дип язгансың. Шулай бит? Дөрес. Димәк, менә ничә сумга, нинди бәягә бәхетле итәсең инде син? Кешеләрне. 3000-дән башлап. 3000-дән башлап. 3000 бу нәрсә? Килеп бер җыр җырлаумы? Төрлечә булган. Син үзең турындагы шигырьне сөйләү. Юк, юк, ул башта сөйләгән шигырьне генә сөйли. Ул кешенең үзеннән тора әлбәттә. Мин кеше белән сөйләшкәндә инде ул аның финанс хәлендә аңлана тырышам. Хәленә керәсең димәк. Әлбәттә, әлбәттә. Мин алай теге хәтта бушка да алып барганым бар. Мин алай минем конкрет бәя юк. Ну, Геленваген белән килә икән Мерседес, димәк, бер 50 мең бәрәсең. Әлбәттә. Ул кешенә карап. Әгәр дә кеше үзен әллә кемгә саный икән, сөйләшкәндә әлбәттә аңа югары бәя куясың. Димәк, ул үзен Син әле психолог та икәнсең, димәк. Ну, безнең эштә шулай Тормыш булырга өйрәтә, тормыш өйрәтә. Әйе, безнекеләрдә шулай булырга кирәк тә. Менә интернет челтәрендә сиңа язган бәяләмәләрдә, сиңа язган рәхмәт хатларында, рәхмәт сүзләрендә күбрәк синең тамадалык, алып баручанлык турында, сөйләвең турында язылган. Җырлавың турында бик үк ишетелми. Димәк, син үзең кайсы һөнәрне үз итәсең? Мин дөресен әйткәндә үзем Кайсы эшләү рәхәтрәк дигәнсең менә. Сөйләргәме, җырларгамы? Уңайрак. Миңа күбрәк рәхәтрәк сөйләргә алып барырга. Чөнки мин үземне җырчы буларак алай тәкъдим итмим. Илһам Аби Шакировның шундый бер әйткән сүзе бар. Хәзер бер 10 җырчы, калганнары җырлаучы дип әйтә ул. Мин үземне җырчыларга да кертмим, җырлаучыларга да кертмим. Мин үземне җырларга маташучылар арасына кертәм. Өченче төркем. Өченче төркем. Мин үземне шулай дип саныйм. Шуңа күрә инде мин үземне күбрәк артист, сүз остасы, юмор остасы, шундый күңелле кешеләр буларак тәкъдим итәм. Җыр ул минем күңел халәтем, күңел тулганда җырлап җибәрәм. Шоумен. Әлеге яшәү рәхәт клибында бик оста итеп бийсең бит әле. Аклы кызылы читекләреңне киеп, диме? Син махсус дәресләргә йөрдеңме әллә? Кичкенәдән бәлки шөгыльләнәсеңдер бию белән. Мин кичкенәдән үк, мин 73-нче мәктәптә укыганчы, 18-нче татар гимназиясендә укыдым, Иделбуй районында. Урнашкан бик тә әйбәт татар гимназиясе. Шунда инде без бию түгәрәгенә дә йөрдем һәм шунда инде бию алымнарын өйрәндем. Махсус клипка әзерләнер алдында әлбәттә менә Казан кичләре ансамбль солистлары Миләүшә белән Айратка биюгә йөрдем. Биергә өйрәндек, чөнки миңа әле Манзара музыкаль премиясында да биергә туры килде. Шул җырны җырлаганда әлбәттә инде мин үзем күрдек. Дигәндә бездә бар ик, Мин үзем теге зур гәүдәле булсам да биергә тырышам, Аллаһка шөкер. Зур гәүдәле кешеләр күп очракталар киресенчә җиңел булалар ничектер. Ярый, бу клипта синең биюеңне күрдек инде, биюгә осталыгыңны. Киләсе клипта нәрсә көтәбез инде синнән? Мәдәлчек атасыңмы, парашюттан сикерәсеңме, нишлисең? Дөресен әйткәндә, Акваланг. Әлегә бу сер, чөнки без инде бу клипны төшергәндә үк режиссер белән, Айдар белән безнең төрле кызыклы фикерләр туды. Әмма дә ул фикерләрне без икенче клипка калдырган. Димәк, икенче клип төшергә синең җыр да бар, хыял да бар. Әлбәттә, әлбәттә. Багажың әзер. Барысы да бар. Акча да бар. Эш бит акчада түгел. Теләк булса, акчасын табып була инде әлбәттә. Табып була дип син күктән төшкән көтәсеңме? Тырышырга кирәк. Син бер кая штатта эшлисеңме, әллә үзеңә генә эшлисеңме? Минем әлбәттә төбешем бар. Мин үзем газ өлкәсендә инженер булып эшлим. Гомумән иҗат өлкәсеннән читтә. Менә бит ничек икенче елдан ашып, газ өлкәсендә инженер. Монысы алайса синең хоббиң гынамы? Хобби да түгел, бу минем тормышның ничек әйтим инде, тормышның мәгънәсе
Чөнки мин үземне җырсыз беренчектә күзә ала алмыйм. Җырсыз, сәнгатьсез. Рамил, бик зур рәхмәт безнең белән аралашкан өчен, шунда безгә кунакка килгән өчен. Без сине кире әбиең янына, шәйләр, мунчалар янына кайтарып җибәрәбез. Монда сездә шәй юк, кыймак юк. Шуңа китәсең инде. Яра үпкәләп китмә инде. Үпкәләмим инде. Әпсен төпсен. Рамил, әби янына кайтсын. Бик зур рәхмәт. Риза, күрәсеңме, менә җырчы, бии, бәйрәмнәр алып бара, ә үзе инженер газ өлкәсендә. Ничек икенче яктан ачылып китте кеше? Шуннан да бер кешедә ни күпме сәләт. Кадерле дуслар, без шулай сәләтле кешеләр белән таныштыруны, клиплар карауны, клиплар тәкъдим итүне дәвам итәрбез. Бер атнадан Гонг ТВ каналында йолдызлы алачык тапшыруында очрашканча кадәр сау булыгыз.